Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Бүген район башкарма комитеты җитәкчесе белән берлектә районыбызда эпидемияга каршы көрәш комиссиясе утырышы узды. Районыбызда, гомумән илебездә эпидемиологик халәтнең кискен торуын истә тотып, һәм район үзәк хастаханәсенә көнгә 70-80 югары температура, йөткерү белән мөрәҗәгать иткән райондашларыбызның күп булуын, шулай ук инде барыбызның күз алдында өлкәннәребезнең, яшьләребезнең күп авыртуын истә тотып, һәм бакыйлыкка күчкән райондашларыбызның да күп булуын исәпкә алып, бүгенге көннән санитар-эпидемиологик комиссияның карары нигезендә районыбызда үткәрелә торган коммерцияле концертлар туктатылырга дигән фикер тәкъдим кабул ителде. Хөрмәтле райондашлар, ковидка каршы көрәшүнең бердән-бер чарасы бүгенге көндә, бүгенге халәттә, әлбәттә, ул безнең вакцинация. Ни кызганыч, вакцинация кампаниясе алдында көнгә 320-380 вакцина ясатыладыр районыбызда. Бу саннар бу көнгә инде атнага дип әйтергә кирәк, нибары 190 очрак кына вакцина ясатыла. Бу бик түбән. Хөрмәтле райондашлар, мөрәҗәгатем сезгә эпидемиологик вазгыятьне истә тотып, вакцина ясатуны тагын да җанландырып җибәрсәк иде, үзебезне, якыннарыбызны, хезмәттәшләребезне, әти-әниләребезне саклауның бердән-бер юлы шушы. Мин сезгә барыгызга да теләп каласым килә исәнлек, саулык һәм сәламәтлек.